Сәлемсіз эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатинол, гатаба койбір темалар турында. Яраксыз ошамлыклар прокуратура үй шартларында укучы балаларга срогы чыккан продукция берүү боюнча мектепни текшеречек. Татарстанда турак куркунучсуздук айлыгы башланды. Профилактик рейдта биздин тышыруу түркүмүдө катнашты. Яңа ел белән яңа үзгәрешләр килә. 2021 елның 1 гыйнварыннан Татарстанда балалар бакчасы өчен түләүләр үзгәрәчәк. Татарстанда яшәүче тагын 59 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның бер яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек мәгълүматларын Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп 12 ноябрьгә Татарстан буенча барлыгы 9044 авыру очрагы теркәлде. Аларның 7979-ы терелгән, 46-сы узган тәүлектә. 2021 елның 1 гыйнварыннан Татарстанда балалар бакчасы өчен түләү үзгәрәчәк. Бу хакта Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошинның карары бар. Шулай итеп, яңа елдан балалар бакчасы өчен түләүнең яңа уртача һәм максималь тарифлары билгеләнде. Карар нигезендә балалар бакчасында үткәрелгән 3 сәгать өчен түләүнең уртача күләме ясли төркем өчен 680 сум һәм 3 яшьтән алып 614 сумны тәшкил итә. Әгәр балалар бакчасы 24 сәгать эшли икән, гади гаиләләр өчен ясли төркем өчен 3148 сум, абонент түләве 1150 сум керә. Күп балалы гаиләләр өчен 1574 сум, абонент түләве 579 сумны тәшкил итәчәк. 3 яшьтән алып 2157 сумга кадәр, абонент түләве 244 сумнан алып 489 сумга кадәр булачак. Татарстанда турак куркунычсызлык айлыгы башланды. Бу чара янгыннарда кешеләрнең үлем очраклары артуы сәбәпле үткәрелә. Ел башыннан бирле Татарстанда 121 кеше шундый фаҗигаләрдә һәлак булган. Шул ук вакытта октябрь аенда гына да янгыннар 22 кешенең гомерен үзгән. Профилактик рейдта безнең тышыру төркемендә катнашты. Электрическую сеть не перегружайте. То есть за состоянием следите. Да. Если баню топите, тоже без присмотра не оставляйте, контролировать. Профилактик төркем составына янгын сагы полиция хезмәткәрләре, бөтен Россия ирекле янгын җәмгыяте әгъзалары, Горгаз электр шелтәрләре хезмәте вәкилләре керде. Профилактик тикшерүләр вакытында күзәтчелек эшчәнлеге хезмәткәрләре халыкка янгын куркынычсызлыгы таләпләрен җиткерәләр, белешмәлекләр тапшыралар һәм инструктажлар үткәрәләр. Уттан да куркыныч әйбер юк инде. Пожар шака күрмәсен, соклану чарасы күрергә кирәк. Менә шул. Пожарлар булмасын өчен безнең газовый котел, аның бар инструкциясы, строго аны выполняем. Потому что чтобы газ чыкмасын, исеп килмәсен, аны ел сайын эксплуатировать иткән вакытта ясыйбыз инде. Күзәтчелек эшчәнлеге вәкилләре хәбәр иткәнчә, кешеләр үлеменә китергән янгыннарның төп сәбәпләре ут белән саксыз эш итү, электр җиһазларын урнаштыру һәм эксплуатацияләү кагыйдәләрен бозу, мишләрне һәм төтен чыга торган юлларны файдалану кагыйдәләрен бозу һәм башкалар. Шуңа күрә кешеләргә янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәү бик мөһим. Следить за состоянием электропроводки, газовых, бытовых приборов, самостоятельно не ремонтировать, электрическую сеть не перегружать, без присмотра на плите не оставлять пищу, включенные электробытовые приборы. И желательно на позднее время, то есть когда люди спать ложатся, телефоны не оставлять с включенными зарядными устройствами на зарядке. Профилактик чаралар 30 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. 68-нче коррекция мәктәбендә инвалид балаларга срогы чыккан продукция бирәләр. Светлана Яковцева социаль челтәрләрдә пост чыгарган. Анда өй шартларында укучы балаларга бирелә торган яраклылык вакыты чыккан ризыклар турында сөйли. Тулырак халдагы сюжетта. Шерек суган коралы биткән кәбестә каткан икмәк боздан торгай минтай балыгы. Светлана Яковцева сүзләренә караганда, 68-нче коррекция мәктәбендә өйдән укучы инвалид балаларга шундый азык-төлек җыелмасы бирелә. Продукты не соответствуют потребностям, во-первых, наших детей, а во-вторых, качеству. Вот 31 октября мы получили сухой паёк.
И у нас был тухлый лук, мелкая картошка, сосиски ненадлежащего качества, ну и много всего другого. Ota-analar sözlerine qaraganda produktlарның сыйфаты тәмин итүче бәйле рәвештә үзгәрә. Укучыларны ризык белән тәмин итүчеләр тендер вакытында сойлана. Бердә товарларны арзанрак булган кешеләр җиңә. Шуңа да сыйфат ягы аксый. Директор сүзләренә караганда, кай вакыт бозылган азык-төлек килә. Вак суганны яки каралган кәбестәне директор аңлатканча, күп азык-төлек продуктлар арасыннан җинтекләп карарга җитешеп булмый. По поводу лука. Почему-то вот встала именно на луке. Я хочу сказать, что вот в этот раз пришло 132 килограмма лука. Мы первично осмотр произвели, значит, приняли товар. Потом, когда мы вскрыли пакеты и формировали отдельные пакеты, у нас со 132 килограмм где-то килограмма 3 в сторонку отошло. Но это был не мороженый лук, это был не прогнивший насквозь лук. Да, слегка что-то немножко, мы его отложили. И составили претензию, мы сейчас ждем обмена. Әлеге проблема турында Мәгариф министрлыгы да, прокуратура да белә. Сыйфатсыз продуктлар бирү факты буенча хезмәт тикшерүләре башланды. Прокуратура набережных Челнов проверяет информацию о некондиционных продуктах питания, которые получают дети-инвалиды, обучающиеся в одной из городских школ. Надзорное ведомство даст оценку соблюдению требований законодательства при организации питания указанной категории учащихся. При наличии оснований будут приняты меры прокурорского реагирования. Елена Даценко сүзләренә караганда, азык-төлек урынына акча бирү мөмкин түгел. Мәктәп администрациясе китерелә торган продуктларның сыйфатын контрольдә тотарга тырыша. Әгәр тәмин итүче сыйфатсыз азык-төлек китерсә, ул кара исемлеккә эләгә һәм аның белән хезмәттәшлек туктатыла. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Айдар Мусин, Яңалыклар. Диңгез продуктларының яратучылар өчен яхшы яңалык. Чаллыга беренче тапкыр Камчаткадан диңгез продуктларының 20дән артык төрен кайтардылар. Балыкларның зур ассортименты һәм башка төр товарлар белән Экспо-Кама күргәзмәләр үзәгендә танышырга мөмкин. 20дән артык төрдәге диңгез деликатеслары арасында белорыбица, кижуч, тунец, сёмга, палтус, нерка бар. Шулай ук эксклюзив ризык, ул Сулейман балыгы төркеменнән чавыча деликатесы. Она полезна для людей пожилого возраста, так как она поднимает очень сильно иммунитет, и в ней очень много полезных витаминов. Камчатканың сирәк деликатесы булган горбуша, кита, кижуч һәм чавыча кызыл уылдыгы ярминкәдә аерым урын били. Деликатес витаминнарга, микроэлементларга һәм омега-3 кислоталарына бай, шуңа да аны яшьлек эликсиры дип атыйлар. Икра нерки – это мелкозернистая икра, полезна фосфором, железом, лецитином, а также витаминами А и Д. Күп кенә чаллылар инде Камчатка крае диңгез ризыкларын бәяләргә дә өлгерде. Очень вкусная, полезная рыба, конечно. Лосось, чавычаю взял, так, еще кита, красная рыба. Аларны 10-ннан 15 ноябрьгә кадәр Экспо-Кама күргәзмәләр үзәгендә алырга була. Эш сәгате 10-нан 19 сәгатькә кадәр. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Глазная клиника Газизовых. Лечение близорукости у детей. Новый город 1408. Телефон в Набережных Челнах 35 75 75.